7 февраль көнде безнең һөйекле туганыбыз Гөлназ Илдар кызы Хамидуллина үзенең матур яшьлек байрамын 25 яшен билдәләне. Якыныбызны туган көне менән тәбрик итәргә ашыгабыз дип башланып китә хат юлдары. Гөлназ Зәйнәбиевшева исемендәге Стәрлетамак педагогия институтының технология икътисад факультетында ситтән торып белем ала. Әлеге көндә малая егете Айдарга кияүгә сыгып Өфөлә яшәй. Аделина исемле кыз тәрбияләйдер. Һөеклебез талапсанлыгы, тура һүзлелеге, үткирлеге менән башкаларга өлге булырлык. Бар ердә лә кызыбызны хөрмәт итеп, яратып торалар. Ул хәстәрлекле әсәй, тугры тормыш иптәше, игътибарлы бала. Бер яшьлек кенә кызындала үзендә булган күркәм сифаттарды тәрбияләргә тырыша. Ак бәхеттәр менән атһын таңың, кояш көлһен һәр сак йөзеңдә. Теләктәрнең ихлас изгеләрен без теләйбез туган көнеңдә. Ян рәхәте бирһен Ходай һиңә, тән сихаты бирһен гомергә. Насыйп итһен озак елдар шулай, бергә озак яшәргә. Без Гөлназыбызга киләсәк тормышында тик бәхет, шатлыктар гына юлдаш булуын теләйбез. Әлегеле алсак күңелле, көләс йөзле булып кал. Без һине нык итеп яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Иң изге теләктәрен һеҙгә әсәйегеҙ Сөмбөл, олатайығыҙ Ғафур, өләсәйегеҙ Гөлфиназ, туғандарығыҙ Айзат, Анфиса, Динар һәм Азалия еткерә. Хәҙер яңғыраясаҡ йырҙы ла улар һеҙҙең өсөн һайлаған. Балаклап яуған қардар аша